Керә торган булды. Ялида галимнәр белән очраша идем еш, чөнки шул өлкәдә эшләгән кеше буларак, өлкән буын язучылар белән аралаша идем. Һәм еш кына менә бу исем, минем бер героемның исеме колакка керә торды миңа. Сәер иде. Кем икәнен дә хәтта аңламыйча, хәтта аңларга теләмичә, мин моны үткәрә бардым. Үткәрә бардым. Соңрак менә бу Нигъмәт Хәкимнең кызы белән очрашкач, шулай язмыш туры китергәндер, күрәсең, шул Әдибә ханымның улы белән мин бүгенге көндә Мәскәүдә бер этажда, күрше, бер подъездда, күрше фатирларда яшим. Һәм Әдибә ханым үлгәч, мәрхүм теге дөньяга киткәч, аның бөтен архивын китерде дә, минем дә хәтта ул проблема, ул өлкә белән кызыксынганын да белми, исәнме сау буллык кына белә. Егет Әдибә ханымның улы Борис Васильевич Хакимов. Мин әйтәм, нәрсә сонда? Я ничего не понимаю, там все по-татарски, ди ул. Ну, мин әйтәм, ташлама, миңа күрсәтә боларны. Һәм мин өч чемодан Нигъмәт Хакимнең архивлары белән, хатлары белән, өйдәге документлар белән танышу миңа бәхетле насыйп булды. Ләкин барыбер роман язу, бу проблеманы күтәрү дигән уй башыма керми иде. Менә Мәскәү астындагы, мин инде конкрет урынын әйтмим, урынын әйтсәм эзләү башланырга мөмкин. Соңгы елларда гына дача алып, анда яши башладым. Ял көннәрендә. Һәм шунда һич ялгансыз менә шушындый бер рус абзый белән очрашу миңа насыйп булды. Һәм ул урыс абзыйның минем белән татарча сөйләшә башлавы бер шок булды. Ә ахырда ул беренче очрашудан соң ук мине гел белмәгән кеше булып сөйләшсә дә, мин 100% белгән кеше булып аралашкан булып чыкты. Бу әйберләр миңа искиткеч нык тәэсир ясады. Уйланып йөри-йөри, озак уйланырга да туры килмәде, дөресен әйтергә кирәк. Менә бу гомер буе тегеннән, моннан кергән һәм архивларда әле бит шуның өстенә Ельцин вакытында миңа айдан артык Үзәк КГБ архивының ликвидировать итү комиссиясенең рәисе булып эшләргә дә туры килде. Менә бу беркая игълан ителмәгән, ләкин мин анда утырдым, мин уйлыйм, аны яшерүдә файда юк, язып чыгу кирәк булмаса да. Мин анда шактый гына архивлар белән кызыксындым һәм өйрәндем. Һәм кирәк кадәр өйрәндем. Һәм бик күп өйрәндем. Башка бер татар тарихчысына да, бер татар язучысына да күзенә дә чалынмаган документлар минем кулда булды. Әлбәттә, мин күбрәк Солтангалиев турында Сират күперен язу чорында идем ул вакытта. Шул роман өчен файдаландым күбрәк. Ләкин билгеле бер документлар минем күңелдә дип әйтик инде, кесәмдә дип әйтергә ярамый, күңелемдә утырып калдылар. Һәм менә болар барысы бергә җыелып, Үземә 70 тулып килгәнен күз алдына һәм күңелдән кичереп, әгәр мин язмасам, бу әсәрне кем язачак дигән сорау туды минем алда. Һәм бу очраклылыклар бер кеше кулына эләгү ихтималы бармы? Юк, әлбәттә. Шуңа күрә Мин озак язмадым әсәрне. Санаулы гына айлар эчендә шушы әсәрне язарга мәҗбүр булдым. Ләкин мин аңа үзем дә уйламыйча, үзем дә планлаштырмыйча 45 ел дәвамында әзерлек алып барган булып чыктым. 45 ел дәвамында. Әлбәттә, Үз вакытында мин шундыйрак уем бар турында Шәйхи абыйлар исән чакта бер ничектер яшьлек дуамаллыгы белән әйтеп куйган идем. Ул мине менә шу төшкә ике бармагын төртеп стенага теге Баумандагы Тукай клубына менеп барган җирдә стенага терәп, энем, мондый эшләр белән шөгыльләнмә, мондый эшләр белән шөгыльләнгән кеше яхшылык белән бетерми дигән сүз әйткәне бар. Әлбәттә, ул 80 нче елларда булган вакыйга. Бүген без 80 нче елларда яшәмибез. Шуңа күрә мин менә шушындый әсәр язып чыктым. Һәм төрле ыгы-зыгы, төрле сораулар, хәтта шикаятьләр, хәтта шул дөреслек эзләп яла ягы дип каядыр органнарга да барырга бару ихтималы булуын да күз алдына китердем. Ләкин минем һәр кеше белән сөйләшерлек дәлилләрем, документларым бар һәм җитәрлек. Һәм сораулар күп булачагын да аңладым. Шуңа күрә гомер булмаганны әсәрне язып бетергәч, йомгак урынына дип, менә шушы кыска гына, әйтик инде, аны әдәби әсәр дип әйтеп булмый, мәкаләмне дә язып куйдым романның ахырына. Чөнки ул сораулар һәр кешедә туа, тууы бик тә табигый, ләкин барсына да, бөтен кешегә дә килеп җавап биреп йөреп булмый. Менә шушы кемдер нәрсәдер сагаерга мәҗбүр итә, кемдер курка, кемдер буны болай түгел, алай түгел, болай түгел, уңай да, тискәре дә сөйләүләр күп икәнен беләм мин. Ну, болар барсы да безнең куркаклыктан, безнең мескенлектән килә торган әйбер. Без әйтәбез, мәрхүмнәр турында язу була ярый микән дип. Ә бит милләтнең иң асыл затлары турында сүз бара. 20-30 елларда татар халкының иң асыл затлары тамыры белән кырылып атыла. Тамыры белән. Аларның гаиләләренең берсенең дә бәхетле язмышы юк. Һәм шушы эшләр нибарысы мин белгәнчә, ләкин артыграгын махсус башка кеше әйтә алырмы, юкмы, иң күбе 7-8 кеше шөгыльләнгән. Һәм шуларның аеруча актив булып шөгыльләнгәне менә шушы псевдоним белән үзенең замандашлары тарафыннан искә алынган, чыш-пыш сөйләшенелгән, чыш-пыш сөйләшенелгән кайбер хатларда да саклана бу кушамат. Менә мин беркемне дә пычрату максаты куймадым. Эшләгән эшләр, игелекле эшләр яшәсен, яшәргә тиешле. Ләкин бу дөньяда беркемнең дә кемнедер юкка чыгарып, аның еллар дәвамына тупланган әдәби һәм тарихи мирасын үзләштерергә хокукы юк. Бу җинаять дип атала. Шуңа күрә менә бу мәсьәләдә минем белән килешмәүчеләр, ыкы-мыкы килүчеләрне мин җинаятьне яклаучылар гына дип кабул итә алам. Башкача түгел. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Рәхмәт үзеңә, үзеңә бик зур рәхмәт итеп сораулар. Без инде менә Рәмис Латыпов килеп җитте, бик зур рәхмәт. Аннан сорауларын инде авторга да, язучыларга да укыган идек. Шуңа күрә аларны кабатламастан, яңа сораулар булса гына, кыска гына рәхмәт итегез. Әйдә, Фәрит Яхин. Бер генә бик гади генә сорау, ул да булса, сез инде Нәкис, Нәкәс дип атыйсыз. Нәкис, Нәкис. Син инде аны теге Татар кешесе нәкис дип сөйләшми, нәкыйс дип. Менә шуңа күрә сорыйм да инде. Болай шәккә эләгәсез инде. Менә мин анда ишарә юкмы нәкыйсем белән? Бу Мин конкрет кеше турында романымда язмаган, димәк, сез миңа сорауны бары тик нәкыйс турында гына бирегез. Яхшы. Менә шуны Яхшы. Рәхмәт итегез тагын. Бар сорау? Рәхмәт абыйга дим. Менә бу әсәрнең, романның исеменең метафорасы дигәндә башка повестендә булмады. Мин миңа бик тә ошый. Чөнки беләсезме, без инде архивларда гадәттә сары кәгазь белән эш итәргә өйрәнгән кешеләр. Инде сез аны аз актарган кеше түгел үзегездә. Ләкин ак кәгазь нидән саргая дигәндә, ул шушы куркаклыктан. Хыянәттән, икейөзлелектән, яладан, пычрактан саргая дип әйтү миңа калса, менә чын тирән метафора булып тоела минем үземә. Кем кабул итмәскә мөмкин, анысы аның эше. Яхшы, рәхмәт, Ринат абый. Ул Инде романда да әйтә бит. Сораумы? Әйе, минем соравым бар. Әйе, Рәмис Рәмис Сафиевич үзенә бирә алмадым. Ул Каил Зәйдулла әйткән сүз иде. Ул фикер, шул фикергә карата сезнең карашыгыз. Менә ул шундый фикер әйтте. Бу кеше шушындый җинаятькә барса да, ул шушы әсәрләрне саклап калган бит. Ул әсәрләр, әгәр ул сакламаган булса, бәлки бөтенләй югалып беткән булыр иде. Ул теге чит үз исеме белән булса да саклап. Җәмәгать, язылып ята торган бөтен романнарыгызны миңа китереп бирегез, шигырьләрегезне. Иртәгедән барыгыз өстеннән дә бу кеше шушындый, шушындый эш белән шөгыльләнә дип, әкрен генә сезне берәм-берәм юкка чыгару эшенә керешәчәкмен. Менә мин шулай дип әйтсәм, кем булам? Миннән дә куркыныч җинаятьче юк. Шулай бит? Бит ниндидер иман белән түгел. Әйтик, Җамал Вәлиди Октябрь революциясенә кадәр үк Тукайны күтәреп, Тукайны саклаган кеше. Ә беләсезме, шушы ук кешенең Галимҗан Ибраһимов өстеннән язылган әйберен. Җәлилне нигә һаман атмадыгыз әле дип ике тапкыр Мәскәүгә язган кеше икәнен аңлыйсызмы? Мин сезгә күрсәтә алам. Менә мин шундый ыкы-мыкы сөйләшүләрне урынсыз дип саныйм. Ул тегеңә дә ярарга, моңа да ярарга. Алай да яхшы, болай да яхшы. Менә без шулай ди-ди-ди-ди үзебезнең милләтне, үзебезнең туган телне, үзебезнең бөтен тарихны югалтып барабыз. Ул югалыр иде бөтенләй дип әйтә. Менә Җамал Ул югалмас иде, әгәр дә алар исән булса. Алар, алар исән булса. Алар архивта сакланыр иде. Болай, без шушы сорау белән генә котылабызмы, әллә фикер алышулар да буламы? Фикер алышабыз хәзер. Беренчедән, беренчедән Рәмиснең соравына бит, урланган әйберне саклавы бик җиңел ул. Әй, аны һәркем качырып саклый ала яме. Ул югалмас урламаса. Менә төрле сервантлар гына бит. Дәррәү саклыйбыз, 700 акча бит. Беренчедән, монысы сорауга әзерлек кенә. Аннан соң мин монда тагын бер 5 авторны күрергә теләгән идем бүген. Чөнки тема, без тел яшереп сөйләшәбез.